Бүгін актуаль әңгәмә сәхифәсендә балалар шағиры Ғабдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына кандидат Йылдыз Шәрәпова. Сүзне Миңназым Сәфәровка бирәм. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Җиһанга яз килүен сизми калмагансыздыр. Кояшның тансык җылысыннан табигатьтә барган гаҗәеп үзгәрешләрне күзәткәндә, бик Тукайыбыз туган көненә туры китереп бирелә торган дәүләт бүләгенә дәгъва итүчеләр белән дә якыннан таныша башлыйбыз. Бу күнегелгән тормышның дәвам итүе турында сөйли торган фал. Бүген без студиягә шундый шәхесләребезнең берсен, балалар шагыйрәсе, журналист һәм күп балалы әни Йылдыз Шәрәпованы чакырдык. Хәерле көн, Йылдыз ханым. Хәерле көн. Безнең гадәттә теге бала үстермәгән кеше бала тәрбияләргә өйрәтә дип әйтем бар име. Менә 5 бала тәрбияләп балалар турында, балалар каланчасыннан чыгып язу өчен каян кич табырга кирәк? Ул шул икесе бер дөнья бит инде. Анда бернинди теге мин шушы дөнья кешесе, шушы балачак иленнеке. Минем шигырьләр аяк астымда иде. Ана әзрәк алып теге каккалап шушылай язып кына тизеп кенә барасы. Мин уйлап чыгарган шигырьләрем юк. Менә шул балачак дөньясы балаларымны тәрбияләдем үземнең шигырьләрем белән. Шулай да читекченең читеге юк дигән әйтем дә бар, име? Читекченең читеге юк. Йылдыз Шәрәпова язганнарны шушы 5 бала укыймы? Алар инде һәм балалар түгел, үзләренең тиздән балалары булыр яшькә җитеп киләләр. Минем өчен балалар, алар аның күбестеләр, алар аның белән телевизорлардан, экраннардан чыгып, конкурсларда катнашып, үзләре җаниләре белән горурланып, сыйныфташлары белән укып шулай үстеләр. Аллага шөкер, алар шулай ук иҗат кешеләре берничәсе инде. Шуннан килеп чыга сорау тагын, балаларны ничек итеп укырга өйрәтергә кирәк? Балалар, булсын инде аның анды шулай теге кайдандыр алып куеп кына булган рецепты име. Һәр гаиләнең үзенекедер инде ул. Ул менә шул яңа китап синең сумкаңда конфет белән бергә инде яңа китап табылса име, алып кайтасың мәсәлән яңа язучының. Я булмаса, менә автографлы китаплар балалар өчен бик кадерле. Мин инде аны үземнең тәҗрибәмнән беләм. Шуңа күрә балалар белән очрашуларга барып, аларга автографлар өләшеп йөрергә. Алар шулай якын айта кешене. Якын айта. Ул бит аңа язылган, исеме язылган име. Һәр кем инде үзенә исем белән эндәшеп шушылай. Минеке дигән әйбер бар бит инде безнең татында адәм баласында. Менә шул тагын берне инде кычкырып укыйсың. Менә мин Фәнис Яруллинның китабын без алып кайттык. Теге 3 телдә чыккан китабы бар бит аның яралы язмышлар ул ятим балалар турында. Безнең тема инде кем әйтмешли. Һәм шунда ул менә татарчасын мин кычкырып укыдым, русчасын балалар, әле инглизчәсен дә укып миңа тәрҗемә иттеләр. Менә шушы 3 телдә мавыгып киттеләр, ул 3 телдә чыккан китап. Менә шушылай итеп үзеңнән башласаң инде, шул алып ачып утырсаң, теге мин безнең балаларда көнне-төне егылып китап укып утыралар дип, алай буламы ул хәзер замана башкалар бит инде экран балалары име. Сезнең китапларыгызны Тукай бүләгенә кандидат итеп тәкъдим итүе республика китапханәсенә, балалар китапханәсенә кирәк. Гадәти хәл, шуннан да шулай булырга тиеш. Ләкин менә алар белән хезмәттәшлек итәсездер. Менә хәзер очрашуларга җирисез. Иң төп проблема нинди бүген балалар проблемасы? Алар белән балалар арасындагы проблема дип әйтик инде иң беренче. Бу шул инде теге беренчесе китап укыту, китапка якын айту, китапханәчеләрнең төп проблемасы ул бөтен өлкәннәрнеке дә. Әле менә бүген генә яңа гына Казанский ведомостьга интервью биреп чыктым име. Ондагы да сорадылар, балалар үзгәрдеме дип. Юк, балалар түгел. Без өлкәннәр үзгәрдек. Менә мин шушындый фикергә киләм. Бала бит инде ул шул самими теге фәрештә кыйпылчыгы шикелле туа. Һәм алар бик кабатлыйлар име? Фәрештә кыйпылчыгы шикелле туа, ихлас име. Менә аңа без нинди мөнәсәбәттә теге интеп. Аны хәзер эштән дә саклыйбыз, теге бөтен артык яратуны кавычкалар өчен, куштырнаклар өчен дә инде артык яратып та җибәрәбез бугай, артык эштә кушмыйбыз име. Менә шушылай итеп ул эфф итеп менә шушылай үстерәбез дә, һәм инде ул дөрес булмый. Менә мин күп балалы әни буларак, минем сәйдәшем 1 яшеннән савыт-саба җуадыр инде. Нигә бу җитми?
Мен өзім ялқауырақ болғанмындыр. Мен шушылай деп ойлаймын қазір. Оларны шәттірістірдім. 5 yaşında иден юадыр енді ол. Менің шигырьләрдә алар бөтенесе бар. Теге мен инде аларга әйтәм, менә тузан гаскәре басып алган безне, әйдә шушыны җиңәбез дип, теге солы җитә. Балалар телендә, әйме? Балалар телендә. Әйе, аннары соң ул шигырь инде теге шыланган җиңүче, әмма горур басып тора. 5 яшьлек бу җиңүче дип бетә. Мен ул бит инде бала өчен инде теге хезмәткә өйрәтүдә шуңа күрә. Мен шушылай әкренләп, мен калса өлкәннәргә әзгенә, балаларга карата мөнәсәбәтне үзгәртергә кирәк. Китапханәдә, укытучыларда да гомумән үзеңнең балачагыңны. Менә мин бик рәхмәтлемен үземнең янымда булган, балачакта булган өлкәннәргә. Алар безгә дөрес тәрбия биргәннәр. Аның инде кыйбласы да булган сүздә юк. Аларның заманасы башка булган, әйе. Ләкин алар безне күбрәк аңлаганнар. Менә мин үзем дә шушындый өлкән буласым, шушындый буласым килә балалар янында. Ихлас җаваплары өчен бик зур рәхмәт. Алга таба да балаларны, ылларны сөендерлек әсәрләр иҗат итүегезне теләп калабыз. Рәхмәт, бик зур. Бала күңеленә матурлык һәм игелек ырыклары салыгыз. Алар һич шиксез шытып чыгачак дигән бер акыл иясе. Бүгенге кунагыбызның күңеленә өзелеп төшкән шундый шигъри ырлыкларны да үз сабыйларыбыз күңеленә салырга тырышсак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.